Bizning әдәбиятыбызның миндилеген, bizning халкыбызның ул әдәбиятка мөнәсәбәтен менә бүгенге кичә күрсәтеп тора торгандыр дип уйлыйм мин. Менә монда шушы зал шушылай тулып килгән икән бу кичәгә. Бу минем шигърияткә генә, минем иҗатыма гына хөрмәт түгел, bütün ana baya edip gitkense bütün Tatar edebiyatına, Tatar şiiriyatına hürmet diye uyluyum men. Hem bizning aytasim kile Tatar şiiriyatı, Tatar edebiyatı şınnap da bik boy edebiyat, burungu edebiyat, onun 1000 yıllardan artık tarihi var. Bugün koybireler ağzından indi şiiriyat ol ütilgen etap, indi kitapның bir kimge de keregi yok diyen sözlerine iştirge de turu kile. Bu mingə qalsa jir şarın eğlenüden toxtatırğa tırıшу şekilli bulup tuyula. Şuшы 1000 yıllık edebiyatını qayadır bir 10-15 yıllık bulganış vaqtında gına toxtalıp qalıu mümkün tügül. Ol üsəşək, ol devam etəşək, ol kişiyəşək xamanda, ol xamanda kişilərinin yüreğində olacaq. Hem biz mənə nəşriyat kişiləri şuшы bizning boy şiiriyatımızның авторларының әсәрләрен халыкка күрсәтергә тырышып яшибез. Гаять заманалар бик җиңелдән булмаса да гәрчә, мөмкин кадәр кулдан килгәнчә аларны халыкка тизрәк җиткерергә тырышабыз. Халыкны таныштырырга тырышабыз. Инде безгә теләргә кала алга таба еллар имин булсын. Шушылай иттереп безнең халкыбызның әдәбиятка, шигъриятка мәхәббәте сүрелмәсен, китаплар чыгып торсын, без бергә шушы әдәбият белән рухланып яшәргә язсын. Хөрмәтле дуслар, инде бүгенге кичәдә минем бик күп шигырьләрем яңгырады, бәлки артада башлагандыр. Мин сезнең вакытыгызны күп алмам. Шулай да бу кичәдә менә безнең туган ягыбыз муслим кешеләре килгән, минем кичәмә шулай зурлап. Әгәр муслим турында шигырь укылмаса, безнең кичәбез китек булып калыр иде шикелле тоела. Кайтып барган чакта муслимгә дигән шигырь. Газиз әнкәй, кош тутардай булып, китеп барган чакта муслимнән, Китеп барган чакта муслимнәрдән алъяпкычың салып үстеңнән җиргә җәеп намаз укыгансың. Теләк теләгәнсең син безгә. Искәйләре бер үк суынмасын, кайтарсын дип туган нигезгә. Газиз әнкәй, ут йотардай булып, кайтып барган чакта муслимгә, кайтып барган чакта муслимнәргә үзәк искә төштең дә Сабый чактагыча син җитәкләп алып киттең. Инде адашмам. Кыйбламны мин, туган туфрагымны бүтән кыйблаларга алмашмам. Газиз әнкәй, күңелләрем җирсеп, йөргән чакта бүген муслимдә, йөргән чакта бүген муслимнәрдә иман сеңгән туфрак өстендә Синең җылың, назларыңны тойдым, сөйнешләреңне, кайгыңны. Җирдән киткән чакта урыныңа калдыргансың туган ягымны. Рәхмәт әнкәй. Бая Рөстәм Мирзагалиевич монда сәхнәгә менгәч, Минем нинди шигырь укысымны белгән шикелле, йөрәк атым исемне поэманы искә алды. Мин аны үзем дә яратам. Менә шуннан сезгә кичкенә генә бер кыскана бер үзек. Ирләр йөрәгендә ярләнгән атлары ятыр. Ул атларны ир егетнең газиз башкайларын каягына алып чапмады. Бәйгеләрдә, юлда, көрәшләрдә ирләр белән бергә ат булды. Уттан судан алып чыкты атлар. Халык әйткән икән, хак булды. Гасырларны бергә кичкән чакта йөрәкләргә күчкән атлардыр. Атсыз калмасыннар, ул атларга улларыңны инде атландыр.
Yollarına nıgırak yapışsınlar. İr namusu tabıla yerde. Atlı yürek bilen yaşar için naqlıq bire kursun irlerge. Dik kaydadır bir yalğız at kişini çabıp iri dünya buylatıp, ötkenlerini ayqı, kileşekni uylarına kire uyatıp tıngı vermey. Qaysı kızının atı, kimler eli atını yugalttı? Arlı birli tuyak tavuşları, yigenlisi nişik şulatını, iyesine nişik koytarası, ir yüreği atsız tıralmaz. Attan başkan indi irat bolsun, nişlesin ol, atı yugalgaş. Atımны min yıllar boyu izlem. Nindi ir ol, atı olmagan, atsız nisiz, isi gitmegine yaşayalır, uyatı bulmagan. Yüreklerge kirip yatır şakta, kılıngına idulatlar, izlegenin indi argamaktır. Kim kişirir seni, kim aklar? Irat ismen yürtkenlerge bugün atlarının canın tuyar şak. Atın senin at şekilliyken kirtelerini verip şaşak. Birler yüreğinde yerlengen atlar yatar. Koya atığız. Yürekten de gereklirek şağı. Atığızını alıp qaytığız. Atığızını alıp qaytığız.